Буада сугышчы интернационалистларга һәйкәл ачу тантанасы узды. Совет гаскәрләрен Әфганстаннан чыгару датасы уңайыннан үткәрелгән чарада Акбарс холдинги генераль директоры Иван Егоров, әфганчылар, аларның туганнары катнашты. Тулырак киләсе материалда. Бүгінні шәһәрнең үзәк мәйданына әфганчылар, яшь армиячеләр һәм районның фортпост оешмасы вәкилләре җыелды. Әфганстан җиреннән совет гаскәрләрен чыгаруга 33 ел тулу уңаеннан сугышчы интернационалистларга һәйкәл ачылды. Татарстаннан 11 меңнән артык солдат Әфганстан сугышының кырыс сынаулары аша үтә. Районнан барлыгы 165 егет хәрби бурычын нәкъ менә шунда уза. Дистә еллар вакыт үтсә дә, алар һәр вакыт элемтәдә, бер-берсен онытмыйлар. Иптәшләребез белән сөйләшеп торабыз, күрешеп торабыз. Шулай башка райондагы танышлары, белешләр, иптәшләр белән дә бергә сөйләшеп торабыз. Шул бәйрәмнәрне һәр елны үткәреп барабыз. Шул пока исән-сау тырышырга. Чара Буа дәүләт драма театрында дәвам итте. Анда Әфганстан Республикасында сугыш хәрәкәтләрендә һәлак булган сугышчыларның туганнары, ветераннар өчен бәйрәм концерты оештырылды. Тәбрикләү сүзләре яңгырады. Искә алу кичәсенә җыелган буалыларны район башлыгы Ранис Камартинов тәбрикләде. Яшь буынга хәрби патриотик тәрбия бирүгә үз-үзегездә зур өлеш күрсәтәсез. Һәм бу киләчәктә дә шулай дәвам итсен. Һәр кайсыгызда ихлас күңелдән сәламәтлек, иминлек, гаилә бәхете һәм тынычлык хисе телим. Чараның мәртәбәле кунагы Акбарс холдинги генераль директоры Иван Егоров та залда утыручыларга рәхмәт сүзләре җиткерде. Әфганстан сугышы безнең тарихта иң канлы сугышларның берсе. 10 ел. Шуның хәле. Әниләр, хәмәтиләр үз балаларын сугышка озатырга мәҗбүр булдылар. Шулар арасыннан кемгәдер язмаган тонга, туган өенә кайтырга, аларның корбаннары юкка булмаган. Барыгызга да исәнлек, саулык, гаилә бәхете һәм тынычлык телим. Чара барышында Әфганстандагы сугыш хәрәкәтләрендә катнашучыларга рәхмәт хатлары тапшырылды. Һәлак булучыларны 1 минут тынлык белән искә алдылар. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары.